Минең сираттагы әңгәмәселәрем Урал 1094 фестивален оештыручыларның береһе Аманат студиясының җитәкчеләре Илдар Гафаров һәм Алмаз Гафаров. Бүгенге Урал 1094 фестиваленең әһәмияте нәмәле? Беренчедән, был фестиваль, был конкурс. Ул бөтә музыкантлар өчен зур байрам. Һәм ошо музыкантларның эшләренең музыкаль тормышының һыгымтаһы. Башкортстан эстрадаһында йондыз булып балкырлык шәхестәр, төркемдәр бармы? Төркемдәр быел һәйбәт төркемдәр бик күп. Миңа улар яңа менә шу конкурсанттар бик охшанлар. Һәр бер группа үзе бер талантлы группа булып чыкты. Көтмәгәндә. Һәм бик кызык һәм матур йырдар яңгыраны шу конкурста. Таланттар күп. Уларда асырга керек һәм ул яктан инде менә бик күп кенә эш менә ошо безнең Аманат студиясында эшләнде, чөнки бөтә булган аранжировкалар арымай талмай эшләнә инде, һәм менә уның менә һөҗүмтәһе менә ошо Урал 10 фестивале. Белер-белмәс көй язырга тотынырга, белер-белмәс көй шигырь язырга тотынырга. Хәзер бит инде дөресен әйткәндә, һәр икенче кеше безнең шагыйрь, һәр икенче кеше композитор булып килеп сыга. Бүген безнең был бәхәс яшь музыкантлар турында бара. Яшь музыкантлар, яңарак эшләй башлаган музыкантлар, улар үзләренең юлын эзләйләр. Һәм улар ошлай кыенлыктар аша, әдрәк яңылышлыктар аша үзләренең юлын барыбер табасактар. Уларна бөтә үзебезнең республиканы яшьләрен берләштерү ниятендә оештырылган һәм ысын эстрада культураһын, үзебезнең башкорт эстраданы күтәрү ниятеннән был фестиваль эшләнгән. Һәм бу бик зур эш, чөнки бик күп елдар, бик күп вакыт безнең эстрада бик түбән кимәлдә ине, чөнки безнең эстраданы ничектер ябайрак кешеләр аңлайны, ул баян, курай һәм башкалар. Һәм башка инструменттар. Әмма ләкин монда бүгенге фестиваль ул елдан-ел үсә, һәм бүгенге фестиваль үзебезнең башкорт эстраданың ниндәй үсешен күрсәтте, һәм бүгенге көндә бик матур результаттар булды, инде рус әйтмәшләй. Һәдемтәләр булды. Шуның өчен бу фестивальдең әһәмияте культура ягыннан да һәм шул үзебезнең яшьләрдә ничектер тупландыру ягыннан да бик зур әһәмияткә лаек дип уйлыйм.
Алмаз, Илдар. Аманат группаны етекшілер хәдретінде бит. Аманат студияның етекшілері бит. Ана егеттер әлеһенең концертыгызды карап, шу хәбәре канәгать калды, миңа бик нык ошаны. Һәм бuna аның исеме Аманат Духтария дип атала. Бу концерт ысынтылаптарның дустарыгызды йыеп күрһәтү булдымы? Әллә булмага ошо популяр группалар, популяр йырчылар арасында лидерлыкка дәгъва итү? Нисек? Алмаз миңа. Дустар өчен байрам, эшләр өчен эшләнек. Үткәрдек. Лидерлык бүгінде бірінде де бізге байлықта келтірмәсіне, бірінде де бізге қанағатлықта келтірмәсіне бәлки. Біздің достар менен, һәйбәт музыканттар менен концерт оштырға иліктен хыял бар. Һәм шул хыялды тормышка ашырга тырыштык. Яңы аранжировкалар эшләү, яшь йырчыларга ярдәм итү, ниндәй изгелек артистлар өчен. Был хезмәт студия эше дип атала. Студияла тик профессионалдар гына эшләй ала. Мәсәлән, элек йырчы булып сыгыштар яһап йөргән кеше тырышлыгы ярдәмендә тавыш операторы һөнәрен бик еңел үз итә ала. 2000 елларның адагында барлыкка килеп, 90-ларда таркалган Аманат төркеме солисты Илдар Гафаров тап шул юлды хайлаган. Йырчы үзенең студиясына төркеменең исемен биргән. Башкортстандың иң абруйлы һәм танылган студияларының береһе Аманат уңышлы эш алып бара. Илдар Гафаров талантлы етәкче. Аманат студияһы бик күп яшьләргә артист булып танылырга ярдәм итте. Аманат студияһы Аманат группаһынан килеп сыкты. Бездә Башкортстандың йырчылары, музыкантлары ятыла. Студияла ятылу ул сифатлы результат бирә. Үзенең иң якын достары, төркемдәш егетләре турасында Илдар Гафаров бик яхшы фикердә. Бер-береңне хөрмәт итү, ысын дуслыкны ныгыталар. 2002 елда башлагайнык. 2002 елда без аерылып чыгып киттек. Алмаз Гафаров Ан группаһын төзеде, Урал Иделбаев Акюндул дигән үзенең студияһын эшләне. Роберт Тулдашев уй юлдан китте, ләкин без мәдәният өлкәһендә эшләгәс, осрашып торабыз. Йондоз. Был хүлте кемгә карата әйтеп була? Көндә зәңгәр экраннарда без күргән йырчыларгамы, әллә республикабызның Йыр-Моң өлкәһенә зур өлеш индергән талантлы белгечләргәме? Ике осракта ла улар Йондоз исемен йөртергә лаек.